إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән иксез-чиксез ризыкларын биреп, безләрне тәрбия кылып торучы, нигъмәтләре белән сөендерүче, саулык, сәламәтлек бирүче, тормышларыбызга иминлек бирүче, ризыкларын биреп, шушы ризыкларга шөкер итеп яшәргә әмер итүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җомгаларыбызны да һәм менә шушы җомгадан соң бүген кояш баю белән Рамазан ае керә. Шушы Рамазан айларыбызны һәр барчаларыбыз өчен дә мөбарәк булса иде. Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан аен рәхмәт ае, Коръән ае, дәрес ае, үзебезне имтихан кыла торган, үзебезне тәрбияли торган ай иттереп безгә җәмәгать бүләк итте. Бу бүләк. Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабәләрен котлап әйтә торган булган. Сахих булган хәдистә килә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Кад җаакум шәһрун мубарак ди. Эй мөминнәр, эй мөселманнар ди, сезгә ди мөбарәк булган ди ай килде ди. Мөбарәк. Мөбарәк дигән сүз бәрәкәтле дигән сүз. Бәрәкәтле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы айны мөбарәк дигән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә Коръәнне мөбарәк ди. Чөнки шушы айда Коръән иңде. Коръәнне Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда Кадер кичәсендә иңдердек ди. Инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Без аны Кадер кичәсендә кешеләрнең язмышлары языла торган төндә бер еллык тәкъдир языла торган Кадер кичәсендә иңдердек ди. Кадер сүрәсендә. Ә Бакара сүрәсендә әйтә, Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Куръан. Шушы ди Рамазан аенда ди Коръән иңде ди. Нәрсә өчен җәмәгать? Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Куръан һудәл линнаси. Нәрсә өчен Коръән? Худәл линнәс, кешеләргә туры юлны күрсәтер өчен. Әгәр шушы туры юлны шушы Коръән белән табып, Шушы юлдан чыкмаса, кешенең тормышы мөбарәк була. Бәрәкәтле була. Сулаган һавасы да, эчкән суы да, күз карашлары да, тыңлавы да, йөрүе дә, малы да, гаиләсе дә, барысы да бәрәкәтле була, чөнки Коръән мөбарәк синең тормышыңны бәрәкәтле итә. Ә Рамазан аенда Коръән инде. Нур өстенә нур. Һудәл линнаси вә бәйинәт. Аңлатмалар белән ди килде ди Коръән ди. Минәл һудә вәл фуркан. Туры юлны күрсәтә ди һәм аерып күрсәтә ди, бусы яхшы, бусы начар дип әйтеп. Чөнки кайбер әйберләрне адәм баласы Аллаһ Тәгаләнең ярдәменнән башка аера алмый. Кайсысы начар, кайсысының яхшы икәнлеген. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәнне Фуркан ди. Аерып күрсәтүче. Әгәр, мәсәлән, алыйк, бер кеше ике күзе дә бик яхшы күрә. Бик яхшы күрә икесе дә. Ләкин ул кеше кайчан күрми, нәрсә анарга комачаулый? Караңгылык, җәмәгать. Күзең яхшы күрсә дә, караңгы булса, дөм караңгы булса, сиңа нәрсә кирәк? Ул яктылык, җәмәгать. Ә Коръәнне Аллаһ Тәгалә тагын нур диде. Нур, мөбарәк булган нур кешенең тормышын яктырта, кояш җир йөзен яктырткан шикелле. Карагыз, җәмәгать, кояшка. Ишек тәрәзәләрең томаланган булса, әзрәк бер җирдән нечкә генә бер ачылыш, бер җир, кечкенә генә бер ачык урын булса, кечкенә генә, кояш чыкса, шушы кечкенә генә уемнан да кояш нуры керә өй эченә. Җәмәгать, әгәр дә кешенең күңеле әз генә ачык булса, Коръән нуры белән нурланмыйча калмый, иншалла. Күңелләребезне ачырга кирәк шушы айда. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, мөбарәк булган ай килде ди. Тулы, бөтен бәрәкәт белән тулы. Ал, рәхәтләнеп, файдалан шушы мөмкинчелектән. Пәйгамбәребез әйтә дәвам итеп, Туфтаху фихи әбвабул җәннә. Җәннәт ишекләре ачыла ди. Алар сигезәү. Җәннәт ишекләре ачылгач, аннан хуш исләр чыккан сыман, аннан бәрәкәт төшә. Туглаку фихи әбвабул җәхим. Җәһәннәмнең ди ишекләре ябыла, алар җидәү. Әгәр ул ябылса, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә шушы айда гыйбадәт кылып, Рамазан аенда вафат булган кешеләр, кешеләрне, димәк, җәһәннәмле итми дигән сүз. Изге гамәлләрне кылып вафат булган булса. Чөнки җәмәгать бу рәхмәт ае. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Туглаку фихи әбвабул җәхим, җәһәннәм ишекләре ябыла, бикләнә. Вә тугаллу фихи шаятин, марадату шаятин. Көчле булган, каты аздыра торган шайтаннарны Аллаһ Тәгалә богаулый, әсирлеккә ала, пленга ала, чылбырлап куя. Бу барысы да кемнәр өчен? Адәм балалары өчен. Тугаллу фихи шаятин. Вә фихи ләйләтун хайру мин әлфи шәһр ди. Бу пәйгамбәребез әйткән сүзләр, сәхабәләрен сөендереп, шатландырып әйткән сүзләр. Бу айда ди бер кичә бар ди, ул 1000 айдан да хәерле. Аллаһ Тәгалә безне шушы кичәләргә ирештерсә иде. Шушында әйткән бер тәсбихың 83 еллык тәсбихка хисаплана. Шушында укыган ике рәкәгать намазың 83 ел буе укыган намазга хисаплана. Укыган Коръәнең, әйткән зикерләрең, тәсбихларың, биргән садакаларың. Нинди зур җәмәгать бәхетне Аллаһы Тәгалә безгә, әй бәндәләрем, алыгыз ди. Ләкин шулай булса да, җәмәгать, уразада иң җиңеле ул ашамыйча, эчмичә тору. Иң җиңеле, бу җәмәгать сәхабәләр өчен, изгеләр өчен иң җиңеле булган, алар өчен иң авыры. Башка әгъзаларны ураза тоттыру булган җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтте? Әгәр дә ди адәм баласы ди, үзенең ди телен ди, тыймаса ди, үзенең күзләрен, үзенең колагын тыймаса ди, Аллаһ Тәгаләгә ди, Аллаһ Тәгаләгә аның ураза тотуында, ягъни ашказанын ач тотуында һич файда, хаҗәт юк ди Аллаһ Тәгалә өчен. Ни өчен Аллаһ Тәгалә өчен ди? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен гамәл адәм баласының кыла торган бөтен гамәле ди, аның үзе өчен ди. Намаз укыдың, үзең өчен. Садака бирдең, үзең өчен. Хаҗга киттең, үзең өчен. Зикр, тәсбих әйттең, үзең өчен. Коръән укыдың, үзең өчен. Иллә саум ди, хадис кудсидә әйтә. Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Иллә саум уразадан кала ди. Әс-сауму ли ва ана әҗзи бихи. Уразасы минем өчен ди җәмәгать. Уразаны үзенә нисбәт кыла, үзенә кагылышлы иткән Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә бәндәнең уразасын. Үзем генә бүләклим ди мин аны ди җәмәгать. Әгәр дә чын ураза булса, чын мәгънәсендә ураза тотса җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Инна шайтана яҗри мин бани Адама мәҗра дам. Шайтан ди йөзеп йөри кешенең ди тәнендә ди кан йөри торган юллардан ди, кан тамырларыннан ди. Менә җәмәгать, кайбер кешеләр әйтә, ураза тотуның, ашамыйча, эчмичә торуның нинди мәгънәсе бар икән аның дип аңламыйлар кайбер кешеләр җәмәгать. Ә пәйгамбәребез әйтә, шайтан ди кан тамырлары буйлап йөри ди. Ә кан җәмәгать нәрсәдән ясала? Ризыктан. Ашамаганда, эчмәгәндә кан тамырлары кысыла. Шайтанга йөри торган юллар ябыла. Әле баягын әйттең, шайтаннар богаулана дип әйткән идең, дип әйтсәләр, көчле шайтаннар, җәмәгать, богаулана, артык көчлеләре, мәрадәту шаятин. Зәгыйфьләре бар. Зәгыйфь иманлы кешеләргә алары да җитә, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә аларга юлларны баррикадалар куеп, кыстырып куярга куша, кан йөри торган юлларны ашамыйбыз, эчмибез. Һәм шушы вакытта, җәмәгать, без тагын бер тәкъвалыкка ирешәбез. Үзебезнең ашамыйча, эчмичә торган вакытта ризыкның нинди кадерле икәнлеген һәм суның нинди кадерле икәнлекләрен аңлыйбыз, җәмәгать. Аллаһы Тәгалә биргән суның, кран астыннан аккан суның нинди кадерле, чәй түгел, җәмәгать, компот түгел, җимеш сулары түгел. Менә шушы су. Менә ураза тотучының бигрәк тә эссе көннәрдә, озын көннәрдә китереп куй, салкын су салынган стакан, пыяла стакан, аның тышы тирләгән җәмәгать. Нинди кызыктыргыч күренеш. Бу Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Чөнки Аллаһ Тәгалә бөтенебезне, бөтен җан иясен судан яралттым ди. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Бер нәрсә белән дә сатып алып булмый торган. Һәм менә шушы кеше шушы суыннан, ризыгыннан көне буена тыелып тора. Эй Раббым, синең биргән нигъмәтләрең миңа иксез-чиксез. Үзеңә шөкерләр булсын дип әйтеп, үзен корбан итеп тора көне буе, кояш баегынчыга хәтле. Һәм авыз ачканнан соң, аның кан тамырлары буйлап, шушы Аллаһ Тәгалә биргән мөбарәк булган, саф булган сулар йөгерә башлый. Һәм әйтәбез, Зәһәбә замау. Китте безнең сусавыбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең догасы Ва сәбәтәл әҗру иншааллаһ ва бтәлләтил гурук һәм юешләнде, дымланды безнең кан тамырларыбыз ва сәбәтәл әҗру иншааллаһ Аллаһ теләсә әҗер савабы булды дип дога кылган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә бу җәмәгать кешене тәрбияли торган ай, Рамазан ае. Ләкин ураза тотучылар арасында иң хәерлеләре бар. Бөтен ураза тотучылар да хәерле түгел, бер төсле дәрәҗәдә түгел. Әбу Һурайра радияллаһу анһу әйтә, бер вакытны ди, бер кеше килде пәйгамбәребез янына ди. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Сораган: "Я Расулаллаһ, эй Аллаһ илчесе, әйюл муҗахидина әгъзаму әҗран?" Аллаһ юлында көч куючы, җиһад кылучы кешеләрнең иң хәерлесе кем икән дип сорый. Аллаһ юлында тырышучыларның, сугыш кырында булсын, үзеңнең начар сыйфатларыңа каршы көрәшүче булсын, тырышучы муҗаһид була. Кайсылары ди күбрәк әҗерле дигәч, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Әксәрухум лилләһи тәгалә зикран. Аллаһ Тәгаләне иң күп зикер итүчеләре ди. Иң күп искә алучылары. Өйдәме син, эштәме, юлдамы, гел Аллаһ Тәгаләне зикер итәсең. Буш вакытың булды, гел зикер итәсең Аллаһ Тәгаләне. Икенче сорау бирә. Ураза тотучыларның иң хәерлеләре, иң зур әҗерле булганнары кемнәр дип сорагач, Әксәрухум лилләһи тәгалә зикран. Тагын шул җавап. Ураза тотучыларның иң күп әҗер савапларны эшләүчеләре ди, ул ди Аллаһ Тәгаләне күп зикер итүчеләр ди. Күп зикер итүчеләр, Субханаллаһ, вәлхәмдүлилләһ, вә лә иләһә илляллаһ, валлаһу әкбәр, вә лә хәүлә вә лә куввәтә илля билләһ. Зикер ит Аллаһ Тәгаләне. Кайтып киттең җомгадан кайтып киткән вакытта безнең җәмәгать менә монда тула дөнья мәшәкате. Күбебез тыңлыйбыз, күп сөйлибез, Тыңлыйбыз, ләкин, җәмәгать, бик әз эшлибез, бик әз гамәл кылабыз. Зикер дигән әйбер онытыла, җәмәгать. Ураза тоткан вакытта иң күп зикер кылучылардан булсак иде, җәмәгать. Коръән укыйк, бу зикер. Намаз укыйк, нәфел намазлары укыйк, бу зикер. Йөрегән вакытларыбызда, эшләгән вакытларыбызда зикерне әйтик. Тәһарәттә, гөселдә кирәкми аның өчен, җәмәгать. Гел зикер әйтик. Чөнки Аллаһ Тәгалә бер генә әйберне күп эшләгез диде. Я әйюһәлләзина аману, эй мөэмин мөселманнар, Белгәнегезчә, 89 тапкыр кабатлана Коръәндә Йә әйюһәлләзинә әмәнү, әй мөэминнәр, эй мөселманнар ди. Ничек дип әйтә аннарысын? Без әйттек хәзер, әй Аллаһ, ишетәбез сине, боер безгә, Раббым, дип әйтәбез хәзер. Шулай әйтергә тиешлебез. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, ишетсәң шул ди, Узкуруллаһа зикран кәсира. Аллаһы Тәгаләне күп зикер итегез, ди. Вәсәббихуху букрата вә асила. Иртәләрен һәм кичләрен аны мактап тәсбихлар әйтегез, ди. Күп зикер итегез. Бу Аллаһ Тәгаләнең әмере. Мөселманнар җәмәгать нәкъ менә шуның белән аерылып торганнарын әйтә, монафикъларның да зикер иткәннәрен әйтә Аллаһ Тәгалә. Монафикълар бар, икейөзле кешеләр. Мөселманнар янында алар мөселманча, мөселман булмаганнар янында аларча кылана торган кеше. Монафикъ, икейөзле, куркыныч кеше. Бер төсле генә түгел. Иң әшәке кеше. Аллаһ Тәгалә аларны да әйтә, алар да ди зикер әйтәләр ди. Ләкин бер аермасы бар, Вә лә язкуруналлаһа илля калиля ди. Алар бик әз зикер итәләр Аллаһ Тәгаләне. Ә мөселманнар күп зикер итәләр. Шуңа күрә, җәмәгать, ашказаннарыбызны ураза тоттырган вакытларыбызда күзләребезне дә ураза тоттырыйк, колакларыбызны да төрле начар сүзләрдән, гайбәтләрдән, сүз йөртүләрдән дә ураза тоттырыйк. Телләребезне дә начар сүзләрдән сөйләүдән, кеше сөйләүдән, гайбәтләрне, җәмәгать, онытылып китмәсен. Уразаларыбызга кимчелек килеп, әҗерләрне югалтмыйк. Телләребезне зикер белән мәшгуль итик. Бер сәхабә сораган, Ислам динендә гамәлләр күбәйде, намаз да бар, ураза да бар, хаҗ да бар һәм башкалар да бар, ди. Миңа бер гамәл өйрәт, эй Аллаһ илчесе, дигәч, нәрсә ди пәйгамбәребез анарга, саллаллаһу алейһи вә сәлләм? Телең Аллаһ Тәгаләне зикер итеп гел юеш торсын, ди. Гамәлләр күп. Ләкин зикерне калдырма, ди. Зикер белән гел юеш торсын телең, ди. Җәмәгать, кем Аллаһ Тәгаләне ярата, ул аны күп искә ала. Без аны күреп торабыз көндәлек тормышыбызда. Кемдер нәрсәнедер яратса, гел телгә шушыны ала. Әйтәбез, оныта да белмәдең инде шушыны. Гел әйләндерәсең дә шуны сөйлисең, әйләндерәсең дә шуны сөйлисең, шуны искә аласың. Яраттың да инде шул кешене, ди. Ә җәмәгать Аллаһны ярата торган кешенең билгесе Аллаһны күп искә алуы. Чөнки ул җәмәгать безнең хуҗабыз, тәрбиячебез, безнең шәфәгатьчебез, безгә иксез-чиксез ризыкларны биреп, үзенә шөкер итәргә әмер итүче, үзен искә алырга әмер итүче һәм безне җәннәте белән вәгъдә итүче, җәннәтен вәгъдә итүче һәм җәннәте белән шатландыручы да, иншалла. Лилләһи мулкус сәмавати вәл ард. Җирдәге һәм күктәге булган бөтен байлык, бөтен милек аныкы. Шуның өчен, җәмәгать, ураза тоткан вакытларыбызда шатланып, сөенеп, эчке сөенечләр белән ураза тотсак иде. Ураза тоткан вакытларыбызда зикеребезне калдырмасак иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, изге гамәлләрне кылып, шушы айда төнге, кичке намазларны, ястү намазыннан соң тәравих намазларын укып, катнашып, шушы намазларда катнашып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, рәхмәтенә ирешергә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Шулай ук Әбу Һурайрадан килә җәмәгать бер хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабәләр белән барган вакытында Җумдән дигән тау яныннан узып киткән вакытта Әбу Һурайра әйтә, Аллаһ илчесе әйтте ди, шушы тауны узып китегез һәм шушы юлда ди, барган вакытта шушы ике арада җәмәгать тау белән ике арада 100 километр чамасы. Шушы арада ди, аерылып торучылар бар ди. Уздылар алар ди, бүтәннәрне ди, узып киттеләр ди. Сәбәкал муфәрридун. Шушындый уникальный, шушындый аерым кешеләр бар ди. Алар уздылар башкаларны ди. Кемнәр соң алар? Ничек уздылар? Кемнәр алар муфәрридун? Узып китүчеләр кемнәр алар дип сорыйлар сәхабәләр. Әз-закирун Аллаһа кәсиран вәз-закират. Пәйгамбәребезнең җавабы. Аллаһ Тәгаләне күп зикер итүче, искә алучы ир-атлар һәм хатын-кызлар ди. Күп искә алучы ир-атлар һәм хатын-кызлар, ди. Башкаларны узып китүчеләр, ди. Шушы вакытта Әбу Бәкр әйтә Гомәргә радыяллаһу анһума, Әй Гомәр, ди, бөтен әҗер белән киттеләр, ди, зикер итүчеләр, ди. Бөтен күп әҗерне үзләренә алдылар, ди. Күп әҗергә лаеклы булдылар бит инде шул күп зикер итүчеләр, ди, дигәч, Пәйгамбәребез ишетә дә әйтә, Әҗер, әйе, ди. Иң зур әҗер, ди аларга. Шуңа күрә, җәмәгать, шушы шәриф, изге булган, Аллаһның рәхмәте булган айда ураза тотуыбыз белән беррәттән шушы изге гамәлләрне дә һәм Аллаһ Тәгаләне күп зикер итүне калдырмасак иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Инналлаһа ва малаикатаһу юсаллуна алан наби. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله، فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه